Хикәйә. Һич кайчан кичерә алмыйм. Бер туган артист кызларның апа-сеңел җырын ишетсәм, уйга калам. Сүзләре күңелгә үтеп керә торган. Туганнар арасында күпчелек өчен гадәти хәлдер инде ул. Мин дә җан җылысын кызганмаган туганым булуын бик теләр идем. Юк шул, бер туганым булган килеш, ялгыз мин. Бу ялгызлык гомер үткән саен үзен ныграк сиздерә. Мин Балтач районында туып үстем. Әти-әни көн-төн колхозда бил бөкте. Җитлекмичә 8 айлык булып туган сеңлем Мәрьямне карау, ашату, йоклату, уйнату минем өстә булды. Сеңлем туганда мәктәпкә дә кермәгән идем әле. Җанлы курчак урынына булды ул миңа. Авыл мәктәбен тәмамлап, Казанга укырга киткәндә үкереп елап калды. Апа, синсез ни эшләрмен, мине дә алып кит, дип артымнан чапканын әле дә хәтерлим. Мин кыз кеше булсам да техникага мөкиббән идем. Үзебезнең иске Москвичны әти белән бергә ничә сүтеп, ничә җыганбыздыр хәтерләмим. Машинаны сорамыйча алып чыгып китеп, сеңлемне утыртып, күрше авылга кадәр барган чакларда булды. Шуңа күрә һөнәрнең дә машинага кагылышлысын сайладым. Техникумда яхшы укыдым. Автослесарьлар әзерли торган төркемдә бердән-бер кыз идем. Баштарак кимсетеп көлгән булдылар. Соңрак шул ук егетләр белмәгәннәрен миннән сорый башлады. Укып бетергәч, бер группадашның котыртуына күнеп, акча эшләп кайту нияте белән Ленинградка чыгып киттем. Исәбем авылга машина алып, байып кайтып, әниләрне шаккаттыру иде. Группадаш малай эшкә тиз урнашты, ә миңа атна 10 көн шәһәр буйлап эзләнеп йөрергә туры килде. 19 яшьлек кызыйның мин автослесарь, сездә эшләргә телим диюне шаккатып карап, бурып чыгаралар иде. Шулай да берсе кызык өченме, сынарга теләпме, эшкә алды мине. Һәм үкенмәде дип уйлыйм. Баш, аягым белән эшкә чумдым. Эшне пычракка, чистага аермадым. Ызгыш гаугаларга катнашмадым. 2 смена рәттән эшләгән чакларда күп булды. Шуңа җитәкчем җил яңгыр тидермәде. Акчаны да мулдан түләде. 3 ел эшләү дәверендә үзебезнең район үзәгеннән йорт алырлык искерәк машинага да җитәрлек акча җыйдым. Сеңлем гел хат язып, хәлемне сорашып торды. Әти-әнием дә уңышларыма шатландылар. Барысы да яхшы иде. Әмма машинасын төзәткәндә үземә гашыйк булып, артымнан йөри башлаган Сергей өйләнешергә тәкъдим ясагач, ни кылырга белми аптырап калдым. Туган якка байып кайтам дигән максат бар иде бит. Шул ук вакытта Сергей да бик ошый, башлы егет, эше дә, фатиры да бар. 2 елга якын очрашып, яратышуыбыз ныклыгына ышангач кына кияүгә чыгарга ризалаштым. Туганнарымны инде Питерга чакырып, туйлап өйләнештек. Ирем урыс булса да, барысына да ошады. Бигрәк тә сеңлем исе китеп, "Хай апа, нинди матур шәһәр, нинди фатир, жизнәкәй дә супер" дип шунып йөрде. Без бик матур яшәп киттек. Шәһәрнең без күрмәгән бер генә музее, концерт залы, күргәзмәләре,
Ак төннәрдә Нева елгасының без кермәгән бер яшерен урыны калмагандыр. Сергейга ошап бетмәсә дә, яраткан эшемне ташламадым. Бала табар чагым җиткәнче машина ремонтладым. Улыбыз тугач, аның битендәге кара мингә карап Сергей, эшләмә дигәнне тыңламадың, менә, малай, мазутка батып туды дип шаяртып көлде. Татарга да, урыска да ярашлы дип, улыбызга Вәсил дип исем куштык. Бала белән 3 көне ай өйдә утырдым да кабат эшемә киттем. Нәкъ шул вакытларда Сергей эшләгән оешма банкротлыкка чыгып, ирем эшсез калды. Ул эш эзләгән арада баланы карарга дип авылдан яңа гына мәктәбен тәмамлаган сеңлем Мәрьямне чакыртып алдык. Шатланып, канатланып килде сеңлем. Укырга да Питерда калам, Вәсилне карарга ярдәм итәрмен, фатир өчен дә түлесе юк, сездә генә торырмын дип, үз планнарын бер тында әйтеп салды. Улыбызны караучы булганга, туганымның ярдәмчел булганына куанып, эшкә чумдым. Зур шәһәрдә яшәү зур чыгымнар да таләп итә бит. Биредә икәвең бергә эшләп тә таманга туры килә. Ә Сергей инде ярты ел эш таба алмыйча өйдә утыра. Мәрьямнең үз башында карарга, кредитка алган машина акчасын да түләп барырга кирәк. Мәрьямне күңеле булсын дип баштан аяк киендердем. Институтка әзерләнү курслары өчен дә түләдем. Хыяллары чынга ашсын, укып кеше булсын дип тырыштым. Тик сеңлем булар өчен бөтенләй көтмәгәнчә җавап бирде. Яз ахыры иде. Эшнең иң күп чагы. Җитәкчем мине автосервисыбызның администраторы итеп куйды. Ә бу инде зур җаваплылык дигәнне аңлата. Вак-төяк мәсьәләләрне чишүдән башлап, документлар белән эшләүгә кадәр минем җилкәгә өелде. Хезмәт хакын шактый арттыргач, гаиләмә өстәмә керем була дип, баш күтәрми эшләдем. Өйгә дә шактый соңарып, арып кайта идем. Бер вакыт акча алган көнне шеф мине иртәрәк җибәрде. Күчтәнәчләремне төяп, бәгыр кисәкләремне шатландырам, сюрприз ясыйм дип, ишекне әкрен генә үз ачкычым белән ачып кердем дә, сеңлем тавышы ишетелгән йокы бүлмәсенең ишеген ачып җибәрдем. Һәм шүт аягымнан егылмадым. Мәрьям шәп-шәрә килеш, шулай ук анадан тума ятакка сузылган Сергей өстендә утыра иде. Мине күргәч, икесе дә ашыгып тәннәрен кулларына эләккән җәймәләре белән капладылар. Мин шок хәлендә, ни әйтергә, ни эшләргә белми, тораташтай катып калдым. Туганым бит. Бердән бер сеңлем. Ничек булай? Ни эшләргә, ни кылырга, ничек түзәргә бу коточкыч хыянәткә? Ике якыным бер юлы мыскыллауга, ничек чыдарга? Бераздан Мәрьям сүз башлады. Апа, син үзең гаепле. Эш дип, Сергейга игътибар итми башладың. Ә мин аны яратам. Ул да мине ярата. Сиңа әйтергә генә курка. Тавыш чыгарып йөрмә. Балаңны ал да чыгып кит. Минем тиздән Сергейдан үземнең балам булачак. Иртәме соңмы барбыр сизелер иде. Булай үзең күргәч әйбәтрәк булды әле. Ике төрле уйларга җай калмады, дип, үз гамәленә һич гәрләнмичә, салкын канлылык белән мине үз өемнән куа башлады. Миндә истерика башланды. Өстәлдә яткан тастымалны алып, уңлы-суллы Мәрьямнең битенә сугарга тотындым. Кабахәт, җир бит, ничек уя алмыйсың, мөртәт, дип кычкырдым. Тормышымның иң кара, иң озын, иң газаплы төне булды бу минем өчен. Сергей гафу үтенмәде. Аягыма егылмады. Шулай килеп чыкты инде, үпкәләмә. Мәрьям минем белән калачак, дип, эшнең күптән хәл ителгәнен, китәргә тиешлегемне белдерде.
Башыма суққан кебек миңгерәп калдым. Күз яшьләремә булып бер сүз әйтә алмадым. Бу гаделсезлектән җанкай булган кешеләремнең җәбереннән сулышым кысылды, тын алалмый изаландым. Сергей белән Мәрьям берни булмагандай кабат минем йокы бүлмәсенә кереп бикләнделәр. Бу кадәргә кем түзә алсын? Ничә ел яшәгән фатирымнан шәхси әйберләремне, кием документларымны һәм баламны алып, ярты сәгать эчендә җыенып чыгып киттем. Машинамның арткы утыргычында йоклаучы 1 яшьлек улым Вәсилем сабыем булуына куандым шул чак. Хәлем үз-үземә кул салырлык чамада иде. Ул уйлардан балам коткарды. Эшемнән расчет алып, яшь бала белән туган ягыма кайтып киттем. Әти-әнигә вакыйганы йомшатыбрак сөйләсәм дә, алар бу кайгыдан бик бетерештеләр. 2 ел эчендә бер артлы китеп тә бардылар. Сеңелем аларны күмәргә дә кайтмады. Авылдагы йорт-җирне сатып, Казанга күченеп килдем. Улым быел мәктәпне тәмамлый. Зиһенле, тәрбияле бала. Фатирыбыз да, яраткан эшем дә бар, тик туганым гына юк. Сеңелемнең хайвани гамәле араны мәңгегә өзде. Кичерә алмадым мин аны. Кабат кияүгә дә чыкмадым. Сораучыларны кире этәрдем. Сергейдан соң бер иратка да ышана алмыйм. Йөрәгем боздай каткан. Аны эретүче табылуы да икеле. Бар тормышымны улыма багышладым. Шушы гомер эчендә ата дигән кеше улының тормышы белән бер тапкыр да кызыксынмады. Мәрьямнән туган бала Вәсилнең бер туган инесе булса да, улым аның белән аралаша алмаячак, чөнки моңа 2 якта риза булмас. Улымның киләчәктә таяныч була алырдай, авыр чакта җилкәсен терәрдәй кан кардәше юк. Шунысы үкенечле. Бәлки, минем сеңлем кебек туганың булганчы, бер кемең дә булмавы яхшырактыр да. Сөйеме атап язган җырларымны салам әле шилтер чишмәләргә. Үтмәс кебек иде араларга ятлар, ничек түзем икән яраларга. Назлы салдым җилләп яуган яңгырлары бар. Сабыр савытлары мөлдерәмә тулы, түгелерләр кабат минем җаныма. Миңа сердәш бары, имшау искән җилләр,
Yeşildir çeşmelerge Ötmez geride Aralarga yatlar Nişik gözüm iken yaralarga Nazlı